Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Диндә ниләр бар икән? Казанда 14-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы ачыла. Кызлар автомат җыя. Күкмара районында үткән Ожаган конкурсының җиңүчеләре билгеле булды. Моң белән уй янәше. Топас районының рухият тәрбия үзәгендә татар озаны дип исемләнгән чара узды. Бүген башкалабыз Казанда 15-нче тапкыр Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форум эшли башлады. Ул 19 майга кадәр дәвам итә. Әлеге мөһим вакыйга 85 илдән һәм Россиянең 84 төбәгеннән 18 меңнән артык катнашучыны җыйды. Исегезгә төшерәбез, Россия президенты Владимир Путин Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумында катнашучыларга һәм кунакларга сәламен юллады. Дәүләт башлыгы билгеләп үткәнчә, Россия мусульман илләре белән дустанә элемтәләрне саклый. Аларның бәйсез тышкы сәясәт үткәрергә омтылуын югары бәяли, халыкара эшләрдә үз ролен арттырырга тырыша. Татарстан үзенең бай мөмкинлекләрен һәм ныклы алгарышын күрсәтә. Төбәкнең икътисадтагы, социаль, фән һәм мәдәният өлкәсендәге казанышлары Россия мусульманнары республика халкы ватаныбыз үсешенә керткән саллы өлешенең тагын бер дәлиле булып тора дип ассызыклады Россия президенты Владимир Путин. Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумында катнашучылар өчен масштаблы эшлекле һәм мәдәни программа каралган. Бүген форум кысаларында агросәнәгать паркында Казан халал маркет ярминкәсе ачыла. Биредә Иран, Төркия, Казакстан, Азербайҗаннан һәм башка илләрдән милли сыйларны тотып карарга мөмкин була. Барлыгы халыкара сәүдә ярминкәсендә бөтен дөньядан 4500-дән артык товар тәкъдим ителә. Россиядә иң зур халал сәүдә мәйданчыгында Ислам дөньясындагы әйдәп баручы компаниялар җитештергән тиешле сертификаты булган азык-төлек, кием һәм башка товарларны сатып алырга мөмкин була. Бөтендөнья татар конгрессы бинасында 14-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумына багышланган матбугат конференциясе узды. Дин өлкәсенә кагылышлы мөһим сорауларга һәм мәсьәләләргә быел нинди яңалыклар кертелә? Бу турыда алдагы язмада. Татарстан башкаласы өчен май ае аеруча эшлекле уза. 17 май көнне Казанда Милли тормыш һәм дин 14-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы рәсми рәвештә ачылып китә. Әлеге форум глобальләшү шартларында бергәлекнең, бердәмлекнең асылын аңлауга ярдәм итүче иң уңышлы хәрәкәт. Ул аның исемендә үк чагыла. Ике исемдә Милли тормыш һәм дин төп форумның төп мәгънәви ягы ята. Беренчедән татар дөньясы өчен, татар өчен, бу халкыбыз өчен бу әлеге ике төшенчә ул аерылгысыз һәм без бүгенге көндә татар дин әһелләренең дини тәгълимат ягыннан гына түгел, аларның социаль институтны җитәкләүче әйдәп баручылар буларак күрәбез һәм милли тормыштагы ролен бүгенге көндә дин әһелләренә әйтеп бетергесе зур. Форумга илебезнең 77 төбәгеннән барлыгы 1000 дин кардәшебез чакырылган. 3-4 буын имам булган гаиләләр саны кисәң Россия күләмендә шактый. Берничә гаилә форумда катнашыр дип көтелә. Оештыручылар форум делегатларына аларның имамлык тәҗрибәсен тәкъдим итәргә җыена. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында пленар утырыш 18 май көнне Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә була. Иртәгесен форум делегатлары изге Болгар җыены тантанасында катнаша. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Казан мәдәният институтында сәламәтлек мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен Обилимпикс чемпионатын ачу тантанасы узды. Анда мәктәп укучылары, студентлар, белгечләр катнашты. Алар төрле иҗади бәйгеләрдә, ягъни җыр, хореография, актерлык осталыгында ярыша. Мөмкинлекләре чикләнгәннәрнең чиксез иҗат дөньясы турында киләсе язмада. Төрле яшьтәге конкурсантлар төрле компетенцияләрдә кешеләрне ачыклыйлар, үзләренә фикердәшләр, дуслар табалар. Оештыручылар бу ярышларны физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр арасында сәләтлеләрне эзләүдиләр. Әлеге бәйгедә катнашканнан соң, әлбәттә, үзеңә ниндидер яңа тәҗрибә аласың, яңа идеяләр белән кайтып китәсең һәм инде яңа шундый
тормышның бер үренә менү, яңа баскычка менү һәм инде әлбәттә тамашачы алдында зур имтихан тоду. Инвалидлар үзләренә социаль яраклашу алымнарын эзлиләр. Бу аларга киләчәктә эш табу, эш бирүчеләр белән аралашу мөмкинлеген дә бирә. Мин бу мероприятиедан җиңү көтәм һәм минем бөтен әйберемдә булып чыгыр дип ышанам. Конкурста барлыгы 500 кеше катнаша. Шуларның иң күбесе Татарстаннан. Оннан дисгариза кергән. Конкурста катнашучыларның үзләрен санап караулары, аларына билгеле максат куеп көрәшүләре үзе үк зур җиңү инде. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Вольский, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Республикабыз районнарында ел сайын ожаган хәрби-патриотик уеннар уздырыла. Россия буенча үткәрелүче ожаган уены ул яшь буынны патриотик рухта тәрбияләүнең бер ысулы. Шушы көннәрдә Кукмара районында да хәрби-патриотик уеннар үтте. Анда барлыгы 17 команда көч сынашты. Биредә катнашучылар физик һәм хәрби яктан гына түгел, Россия тарихы буенча да үз белемнәрен тикшерде. Теманы Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева дәвам итә. Кукмара районының 12 яшьтән 17 яшькәчә 100-гә якын мәктәп укучысы ожаган хәрби-патриотик уенда хәрби әзерлекләрен күрсәтә алды. Быел әлеге чара 57-нче тапкыр уза. Биредә ел дәвамында спортта, интеллектуаль һәм иҗтимагый эшләрдә үзләрен яхшы яктан күрсәткән укучылар катнаша. Быелгы ожаган хәрби-патриотик уеннарында 17 команда катнаша һәм алар 2 яшь аралыгында. Кичкенә урта яшьтәге балалар арасында һәм югары группа балалар арасында. Яшь армиячеләр белән якыннанрак танышу һәм аларга уңышлар теләү өчен мәктәпкә махсус хәрби операциядә катнашучы Игла позывнойлы офицер да килгән иде. Ул мәктәп елларында да әлеге конкурста актив катнашуын билгеләп үтте. Балаларда патриотизм үстерү бик кирәк дип уйлыйм, потому что кыз кешеме ул, малай кешеме бөтен кеше дә патриот булырга, үз илен сакларга, якларга тиеш, яратырга тиеш дип уйлыйм. Конкурсның тагын бер сынавы автоматны сүтеп тиз арада аны җыю иде. Кемдер бу хатын-кыз эше түгел дисә, уенда катнашучы кызлар бу фикер белән килешмәячәк. Аларның инде автоматны сүтеп җыю буенча шәхси рекордлары бар. Мин витязлар рәтендә 2нче ел, шул 2 ел эчендә өйрәндем. Ожаган конкурсын үткәрү инде яхшы традициягә әверелгән. Чара район дәрәҗәсе белән генә шикләнми. Җиңүче командага конкурсның республика этабында Кукмара районы исеменнән чыгыш ясау мөмкинлеге биреләчәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Баулы районында Урман Фест экология фестивале узды. Район халкы 50 мең ылыслы үсенте утыртты. Акцияның төп максаты табигать ресурсларын тулыландыру һәм саклап калу, шулай ук экологияны яхшыртуга игътибарны җәлеп итү. Чарада хезмәт коллективлары, волонтерлар, социаль өлкә оешмалары хезмәткәрләре катнашты. Күпләр яңа агачларны гаиләләре белән утыртты, балаларына үрнәк күрсәтте. Әлеге акцияның оештыручысы Фаил Әхмәтханов ул инде 5 ел дәвамында бөтен Татарстан буенча шундый эко-фестивальләр оештыра. Республикабызда яшь буынны иманлы, әдәпле, әхлаклы итеп тәрбияләү максатыннан төрле бәйгеләр, чаралар үткәрелеп килә. Шундыйларның берсе Опас районының рухият тәрбия үзәгендә булып узды. Татар озаны дип исемләнгән чарада барлыгы 80 кеше катнашты. Балаларның матур озан әйтүләре, күңел биреп сәнгатьле итеп сөйләгән шигырьләре чираттагы репортажда. Рухият тәрбия үзәгенә мәчетләргә йөргән балалар, аларның ата-аналары, мөгаллимәләр җыелган. Барлыгы 80 кеше катнаша. Мәчетләрдә алынган белемнәрен алар район мөхтәсибе Мирхат хәзрәт Җамалиев, район мөслимәләр берлеге җитәкчесе Венера Сәгъдиева алдында күрсәтә. Үзебезнең динебезгә, телебезгә, гореф-гадәтләребезгә, туган илебезгә булган мөнәсәбәтләрне ачыклый торган шигырьләр белән чыгыш ясау дигәнне күз алдына тоттык. Рухият тәрбия үзәге аһәңле матур озан тавышларыннан яңгырап торды. Мирхат хәзрәт Җамалиев балаларның һәрбер чыгышын зур кызыксыну һәм диккать белән тыңлады. Аларга үз киңәшләрен дә бирде. Әгәр кеше азанның нинди савап икәнен белгән булса, мәсәлән, Пәйгамбәрбез хадистә Авылы хәлдә булса, шуша мәчеткә килеп азан әйтер иде. Аның нинди зур савап икәнен белсә дә. Биредә балалар арасында Габдулла Тукай һәм башка шагыйрьләрнең динебезгә, милләтебезгә, туган телебезгә, тынычлыкка багышланган шигърият бәйрәмнәре уза. Ян түгел безнең тәрәзә капкачы, ая итте минем сөйгән карлыгачы.
Улар барсы да Коръән укый торган, намаз укый торган, ураза тота торган һәм динебезне дә киләчәктә алып бара торган, телебезне субханалла менә тыңлап тордык, күңел шатланды. Һәрбер катнашучыга бүләкләр, дипломнар тапшырдылар. Алия Галиуллина, Гөлнара Сөнгатуллина, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Китап укудан туктау ул фикерләүдән туктауны аңлата дигән бер акыл иясе. Ләкин китапны уку өчен аны иң элек кулга төшерергә кирәк бит әле. Татарча китапларны кайдан сатып алырга була? Бүген укучылар нинди китапларга өстенлек бирә? Китап ничек туа? Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә эшләнгән Тел сагында дигән махсус проектның бүгенге чыгарылышында сүз әнә шулар турында булыр. Бүгінгі көндә Казанда 70-тән артык китап сату кибете бар. Биредә татар телендә язылган китаплар саны да бихисап. Шунсы уңайлы, теге яки бу китапның барлыгын, юклыгын шалтыратып кына белеп була. Булмаган очракта белем шишмәсен заказ буенча алып кайталар. Шулай да татар телендә язылган китапларны беренче чиратта каян сатып алып була? Без Татарстан китап нәшриятының кибетендә һәм биредә татар телендә язылган китаплар сатыла. Биргә килүче һәркем, яшьләр булсынмы, өлкән яшьтәге әби-бабайлармы үзләренә ошаган китапны сатып алырга мөмкиннәр. Гомумән, Татарстан китап нәшрияты китапларны китапханәләргә тарата һәм сатуга чыгара. Безнең Татарстан китап нәшриятында үзенең Казанда үзенең эш кибете бар. Ул Декабристлар урамы 2нче йорт, Бомон урамы 19нче йорт һәм Бомон урамы 51нче йортта урнашкан. Моннан кала безнең 1000дән артык контрагент бар. Безнең иң теләп, иң күп алына торган китаплар ул балалар китаплары, балалар өчен китаплар. Менә карап үтик, менә бу иң соңгы чыккан безнең китаплар бүгенге көндә. Русча китаплар бар, татар телендә китаплар бар. Нәкъ Бәтнең балалар фольклоры шулай ук җыелма уен күптән басылмаган булган һәм бүгенге көндә шулай ук күпләр сорап алалар. Кахва көткән арада сез күңелегезгә хуш килгән китапны кулыгызга алып укый тора аласыз. Ә инде кахва көткән арада мин бирегә балалар белән килүчеләр саны да шактый булуына инандым. Китапның кечкенә һәм җиңел булуы да бик мөһим, аеруча үзең белән китапны юлга аласың килсә. Якынча 3 ел элек Казанлылар журналы менә мондый уңайлы кесә китаплар чыгара башлады. Рөстәм Госманович, каян барлыкка килде мондый идея? Һәр чыккан китапның тиражы башта 2000 иде, хәзер инде 3000 тираж белән чыга. Бүгенге көндә 27нче китабыбыз типографиядә чыгып ята. Бу китапларны шушы Татмиди бинасында урнашкан әдәби кафедан алырга мөмкин. Казанлылар редакциясеннән, шулай ук Татарстан Республикасының һәр районында урнашкан район редакцияләреннән алырга мөмкин. Казан буенча безнең китаплар киоскларда бар, вендинг аппаратларында һәм дөньяның тәсе кайсы пешмагыннан, әйтик, Озон, Вайберс, Татмиди шоп кебек маркетплейслар аша заказ ясарга мөмкин. Кесә китапларның авторлары төрле һөнәр ияләре, тормыш тәҗрибәсе булган ханымнар, әфәнделәр, хәтта яшь кызлар һәм егетләр. Һәрбер китапның үзенең темасы, аеруча мәхәббәт, сәясәт, көндәлек тормыш турында язылган. Китап кечкенә булгач, уңайлы, бер утыруда йотлыгып укып битереп була. Заманында язучылар да үзләрен китап чыгаручы ролендә сынап караган. Шундыйларның берсе балалар шагыйре, драматург Рафис Кырбан. 2010 елда Илһам дип исемләнгән нәшриятын ачып җибәрә. Китап чыгару белән мәшгуль була. Ләкин 2021 елда Казан утлары журналына эшкә килә һәм инде тагын да күбрәк иҗатка бирелә. Һәм китап чыгаруга вакыты җитми башлый. Китап турында сүз алып баргач, китап чыгару процессын күрсәтми мөмкин түгел. Һәм инде биредә китап чыгаралар. Бу Идел пресс полиграфия нәшрияты комплексы. Биредә китаплар һәм журналлар чыгаралар. Китап чыгару өстендә тулы бер команда хезмәт куя. Биредә һәр кеше үз эшен белеп башкара. Беренче секциядә безнең кара тексты, аннары зәңгәр краска накладывается, аннары кызыл и в последнюю очередь желтая краска. И в итоге вот из 4 красок получается у нас цветная краска. Аккиягазда менә шундай 4 краскадан килеп чыга, шундай гына матур обложкалар. Ак кагазга кара буяу төшкәч, китап битләре формалаша. Китапны тегеп әзерли башлыйлар. Ә менә монда инде тышлыклары әзер булган китаплар күрергә мөмкин. Тиздән әлеге китаплар кибет киштәләренә озатыла. Яшерен батырын түгел, бүгенге көндә китапларны телефон яки компьютер аша да укырга мөмкин. Шулай ук Озон яки Валберес аша да заказ ясап була. Ләкин татар телендә язылган китапларны маркетплейста сатып алып буламы соң? Без тикшереп карарга булдык. Әйе, Озонда яки Валбереста татар телендә язылган китаплар бар.
Хәтта балалар ішінде кайбер китапларга ташлама да каралган. Кем ничек тели, вакытлары тыгыз булса, китапны Озон яки Валберес ашагына сатып алалар. Сәгатьләр буе китап кибетендә югалып, баштан-аяк китап киштәләренә чумып, белем шишмәсенең исен яратучылар да бар. Кемдер китапны телефон ашагына укый, ләкин кызганыч бу очракта күзгә зыян килә. Ничек кенә булмасын, китап белем шишмәсе. Дидән Әшмәтдинова, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары. Мөмкинлекләре шикле балалар өчен республикабыз тарафыннан төрле ярдәм программалары гамәлдә. Алар өчен төрле дәрәҗәдәге чаралар үткәрелә, махсус театр студиялар ачыла. Шундыйларның берсе Кәрим Тинчурин театры каршында эшләп килүче Мөгъҗиза театр студиясы. Тиздән 18 майда алар 6-нчы театраль сезонын яба. Бу турда тулырак бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә Мөгъҗиза театр студиясының кураторы, баш администраторы Зөлфия Бәшәрова һәм студия шәкерте Анель Имамиев таныштырыр. Әңгәмәне Олия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез, Хәерле көннәр. Менә инде Мөгъҗиза театр студиясы тагын бер сезонын ябарга җыена. Эшчәнлекләр ничек бара? Бу студияга кемнәр йөри? Сөйләп китегез, Зөлфия ханым. Әйе, безнең Мөгъҗиза театр студиясы Алла бирса 18 майда үзенең 6-нчы театраль сезонын яба. Белгәнегезчә инде безнең студия 2019 елның март айында эшли башлаган иде. Бу «Во благо вместе» хәйрия фонды белән берлектә безнең театрыбыз Фәнис Мусагыйтов инициативасы белән оешкан театраль кружок. Кружокка безнең мөмкинлекләре шикле балалар йөри. Ул үзенчәлекле студия дип әйтергә кирәк. 2019 елдан алып, хәзергә кадәр безнең студияга 15 бала йөри, 15 бала шөгыльләнә. Biz инде үзебезнең ел ахырында отчетный дип әйтергә кирәк, спектакльме, концертме күрсәтәбез. Аның белән генә шикләнеп калмыйбыз. Ел дәврендә һәр бәйрәмгә туры китереп үзебезнең концерт программаларын әзерлибез. Шуның белән берлектә фестивальләрдә, конкурсларда катнашып, уңышлы беренче, икенче урыннар алып барабыз. И студиябызга иң баштан 19 елдан ук йөри башлаган балаларның берсе Анель Имамиев. Иң беренче булган безнең шәкертләребезнең иң беренче адымнарын ясаган балаларның берсе ул. Анель, син дә сөйләп кит әле, ничек сиңа бу театраль студияга йөрүләр, нинди рольләр башкардың инде бу еллар дәврендә? Мен бу студияга 2019 елдан бирле йөрим. Бүгенге көндә минем 5 ролем бар. Менә хәзер Айли замана дигән әйтеп киткән яңа премьера театраль тамаша концертный спектакль чыгарабыз инде. Анель, әйдә инде менә берәр ролеңнан үзегез дә сөйләп китерсең бәлки. Әйе, Зөлфия Фәргатовна әйтеп китте, біз бу театраль тамашаны бергә әниләр белән куябыз инде. Һәм мин үземнең әнием белән анда шигырь сөйлим. Әни аны үзе язган. Һәм инде шул шигырьдән өзек сөйләп китәсем килә сезгә. Мин әнием, шушы елларда сыкландым бит синең ныклыкка. Һәр мизгелдә ишетеп яшәдем мин. Булдырырбыз, улым, курыкма. Менә хәзер нинди горур булып, басып торам синең алдыңда. Барсы да синең тырышлыгың, синең җаның, һәрбер санымда. Әлбәттә, без алга таба да уңышлар теләп калабыз. Инде менә булачак театраль тамаша турында да сөйләп китик. Айли замана дип аталган. Бу нидә дә булса пьесага нигезләнеп эшләнелдеме, әллә инде сценарийын үзегез яздыгызмы? Моның бит инде режиссеры Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Зөфәр Харисов. Режиссер Зөфәр абый Харисов безнең театр студияның укытучысы. Шулай ук безнең әйтеп үтәргә кирәк, студияда Зөфәр абый белән берлектә тагы 2 артистыбыз шөгыльләнә. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Наумәтова, ул сәхнә теле дәресләре бирә, һәм Салават Хәбибуллин, ул сәхнә хәрәкәте, биюләр куя. 2024 ел гаилә елы. Гаилә елы булганлыктан без инде үзебезнең балаларны гына күрсәтеп түгел, балаларның гаиләләрен күрсәтеп, әти, әниләр дә балалар белән берлектә сәхнәдә бу тамашада катнаша. Менә инде Зөлфия ханым бу театраль тамаша турында сөйләдегез, кызыктырдыгыз. Кая була бу һәм кайсы көнне күрергә мөмкин? Безнең Айли замана дип
аталган театраль тамашаны 18 май көнне сәгать 12-дә Кәрим Тиншурин театры сәхнәсендә күрергә була. Менә инде без бераз гына серне ачтык. Бу тамашада балалар белән бергә әти-әниләр дә катнаша икән. Менә алга таба планнарыгыз, бәлки инде сез яңа сезонга яңа театраль тамаша яки спектакль әзерли башлагансыздыр. Бар. Яңа спектакль. Бар, әгәммәле киноны сиребезне ашып бетермик. Бар планнарыбыз зурдан яңа спектакльгә тотынабыз, Алла бирсә. Менә сез әле әйтеп киттегез, төрле фестивальләрдә дә катнашабыз дип, бәлки әле гастрольләр дә ачып җибәргәнсездер. Әйе, без үзебезнең театраль командабыз белән гастрольләргә дә йөрибез, төрле картлар йортына. Анда инде без үзебезнең матур спектакльләрне тамашачыга күрсәтәбез. Әйе, әлбәттә, шикләнеп калмыйбыз үзебезнең театрдагы эш белән генә. Төрле районнарга йөрибез, менә Анел әйтеп китте, картлар йорты, балалар йорты. Шуңа күрә кружок студиябыздагы эшебез гөрли, Аллага шөкер. Театраль студия шулай гөрләп торсын, сезгә зурдан-зур уңышлар юлдаш булсын. Бу театраль студияда эшләгән укытучыларга, әти-әниләргә, балаларны йөрткән әти-әниләргә һәм инде балаларның үзләренә менә инде Анел мисалында күреп торабыз. Шундый талантлы балалар йөри икән, зурдан-зур уңышлар юлдаш булсын сезгә. Амин. Зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр көтелә? Шулпан, хәерле көн, исәнмесез. Мәркәзебез Казанда балалардан торган уникаль иҗади коллектив эшләп килә. Ул балалар филармониясы дип атала. Һәм бик тиздән алар 5 яшьлекләр бирләп үтергә җыйналар икән. Шул форсаттан без студиябызга кунакка балалар филармониясының вокаль-инструменталь ансамбль җитәкчесе, күпсанлы конкурслар лауреаты Гөлназ Гафуровны чакырдык һәм шулай ук аның шәкертләре Аделина белән Даниярны да сәламләячәкбез. Инде берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бер кешегә юк эшемдә каралык. Яхшы сүздән китә җаным таралып. Күктәге йолдыз санынча бәхетем арткан саен тора һаман яралып. Хөсет бәндә таш ыргытса үземә, нахак әйтсә әгәр бәреп күземә, әрепләшмим һау да һау дип тик торам. Җәзасыны бирер диеп бер Ходам. Бу халәтем түгел куркаклыгымнан, Ходай бирмеш бары җан аклыгымнан. Кызганамын хөсетне шул минутта. Янар бу дип бер чак җидетә мөхтә. Каккаласа, суккаласа да язмыш, тоткан кыйблам бер генә, үзем булмыш. Бетәр булсаң күгәреп вәкерләнеп, йөрү нигә яшим диеп сөйләнеп. Яшәүемнең төп асылы бер генә. Ходам белә, инде белдең син менә. Йыгылырмын тайып шул мәлхуштан мин, дус итсәгәр мине берәр дошманым. Дошманнарым юк та бугай дөньяда. Бәлкем бардыр, тик минем күргәнем юк. Әншек этләр шәңләсә дә артымнан, нәселлесе каршымда өргәне юк.